Hayırlı gün, hürmetli milletteşlerimiz. Bugün bizning işraşı urnu Qozon tapşıonun kunağı tümenden kelgen milletteşimiz. Bütün Dünya Tatar Kongresi'nin tümelindeki vekili. Bütün Dünya Tatar Kongresi'nin Milli Şurası əgzəsi Rinat Hamzaoğlu Nasirov. Hayırlı gün. Hayırlı gün. Sen misiniz? Rinat Hamzaoğlu, mene sizin Qozonda koruga biz bik şot. Mene bugün de Tatarlarımız, tümen ülkesindeki Tatarlarımız nindi işler bilen meşguller? Aytip ketek indi düz etkende Tatarlar bugünkü tümende bik motorguna işleyler, turmuş işlerine paralar. Şınap da bizde bugünkü sizin kanalının tanımının filialı işlep kile motorguna. Tatarlar bütün tüzüldüler, indi koordinasyonda sovet tüzüldüler. Ana gazesi sizin karşınızda oturan. Anda 23 bugünkü Tatar uyuşmalarının yetekçileri kirdiler. Onlar yılda özlerinin planlarını birleştirip, birbirlerine fikirleşip, ortak söz tavıp anışıldılar. O kurine başladı, alanın işleri bütün yerde indi eğitimle gerek. Medeni işi bulsun mu, mağarip işi bulsun mu, indi tarih işleri bulsun mu, bu yıl büyük motoruna iskir jiyinde uzup gitti. 50'den artık imamlar her bir meşten kelip katnaşıp, o halde Loyza Hanım naslidiyası uyuşması, ol da birleştiler. Bugünkü bizim tümen ülkesinde iki muzey işlenip yasalıp kile. Alayda muzeyler şaktı indi bizden. Numune biz bugünkü Sibir Tatarların muzeyi yok. Şunun için bugünkü yana bina satıp aldık. 600 kvadratlı metre. Anda remontlar bara. Zaytuna Hanım, Damir Mavliyevich laboratoriya işlenip kile alabilse. Bugün Vasil Gayaz bilen söyleştik. Bizden bugünkü Sibir'de taralgan Tatarlar şaktı. Kurgan bulsun, bu tümen bulsun mu? Әйтеп кетейік, Омск, Новосибирск, Қазақстан дейік ме, аларның бүтінсін бүгінге аңнау хәлгә керер үшін, шуның үшін бүгін лаборатория эшләнә. Ул да эшләнә Институт Маржани аркылы, президент куласында, үзебезнең Милли шура куласында, Алла бирса, безнең Сибир татарлары югалып калмый, алар бергә татар халыгы белән эшләргә шундый мөмкинчелек булачак. Менә шундый эшләр безнең бара, бүгенгә тагын бер яхшы фикеребез бар, эшебез бар. Без инде аңлыйбыз, бүген татар рухы, татар теле, татар дине керер өчен баланы 2 яшьтән 7 яшькә хәтле тәрбияләү кирәк шул форматта. Аның өчен без менә Милли шура җыенында да, съездда да аны әйтеп киттек. Біз бүген яңа технологияны кертергә тиеш. Ничек без аны күрәбез? Бүгенгә бар җир күләмендә 7 основной система әйтегенде подготовки кешене дөньяга кертү дигән. Анда филиппинский бар, сингапурский бар, анда Монтассори бар, анда бар американский система, канадский система, французский хәлкәрәенде. Менә безнеңчә без әкертенә бүгенге экспериментальный площадка ясый башладык. Без аны тәрҗемә итәбез, ул системаларны, методикаларны биш аңлаштырып, бүгенгә нинди генә мөмкинчелек мәчет эчендә буламы ул, мәчет янында буламы, әйтик, каядыр музей янында буламы ул, ниндер балалар бинасы янындамы площадка бар екен, 50-100 квадрат площадка. Без анда частный коммерческий партнерство белән кереп, бу хәлләрне эшләүгә тәкъдим итәргә итмәче булабыз. Бүгенгә Татарстанда да эшләнеп килә кертеңне мәчетләр янында гына. Но без аны күрәбез бүген киңрәк карау дип. Бүгенгә һәрбер Татарның үз методикасы буларга тиеш. Ну, ул таянырга тиеш современный методикага. Әлбәттә. Ул анда именно кирергә тиеш, үзебезнең динебез дә, үзебезнең телебез дә, үзебезнең ментальность кирергә тиеш. Без аны бүгенгә тәрҗемә итеп кертергә тиеш. Бүтәнчә булмый. Алар уже дөньяның алда баралар, без артта калып торабыз үзебезнең иске методикалар белән. Но без 2 яшьтән 7 яшькә хәтле үзебезнең потребительне үстерергә тиеш. Үзебезнең телгә, үзебезнең дингә, үзебезнең гору-гадәтебезгә, Һәм рухка. Рух основныйнан. Икенче безнең шундый тагын эшебез бара, менә бүген дә без аны тәкъдим иттек. 23 елны Төмән өлкәсендә үзебезнең иң танылган фольклорный фестиваль Түгәрәк уенны уздырырга бездән башлап җибәрдек дигәндә, безгә кире 7 елдан соң кайтару турында сүз бара бүгенгә, без аны тор сөйләштек. Аннар инде менә бу сезнең бүгенгә безнең диекме Казакстанда беренче Абай областы төзелгән җирдә Сабантуй, Тиртиш Сабантуй. Без аны күрәбез 24 елда үзебезнең Сибирләр елга буенда, Иртиш буенда таралган йөзләгән авыл шундый ук Сабантуйны уздырырга Төмән өлкәсендә. 25 елда безгә куелды Бардадан соң федеральный авыл Сабантуйы. Без аны хәстәрләдек үзебезнең тарихлы Ямбай җирендә, 3 мәчет җирендә. Шундый музейный комплекслар анда безнең янда, безнең 25 елда Алла берсә безнең анда федеральный авыл Сабантуй узачак.
Менә шундый эшләр бара бездә, Аллага шөкер. Сез әфәрин диясе кала. Безнең анда бүгенге көнгә фондлар эшләнеп килде, яхшы гына. Татар эшмәкәрләренең оешмалары эшләп килә, Аллага шөкер. Безнең квартал саен быел хәзер уздырыла шундый стартаплар, конкурслар, 10 миллион безнең куела. Анда 500 сум акча бирелә стартапка, яшь бизнесменнарга 3,5 миллион бирелә. Кем ота инде оборотные средства. Алар бөтенесе поручительство имам белән килә, казыятское управление белән килә. И алар әйтик бүгенгә әйбәт кенә моторны эшләп киләләр. Аның аркылы безнең бүгенгә фондка пополнение да килә. Байлар әкренләп шулай селкенә башладылар, ярдәм итә башлады. И бер-беребезгә менә бу доверие дигән сүз, ышаныч кирип килә безнең төбән өлкәсендә. Татарлар бер-беренә ышанып бүгенгә аңлыйлар. Biz özümüzün балаларны 2 яшьтән 7 яшькә хәтләгәндә өзебез рухын кертмәсәк, безнең алда көнебез юк. Әгәр дә без эшмәкәрләр бер-беребез белән бәйләнмәсәк, безнең алда көнебез юк. Әгәр дә без безнең Татарстанга таянып, аның бүгенге көнгә алда булуын күреп, аңлап үзебездә кертмәсәк, безнең алда көнебез юк. Шуңа күрә без шундый матур, көчле, бик тәртипле, акыллы, динле, рухлы халык. Таратларында теге үстерәсез, арттырасыз, аның дәрәҗәсен арттырасыз. Бүгенге көнгә инде менә ул Минсельхоз аркылы әйтергә кирәк, алдагы сезнең министр Марат Готович куласында, анда безнең бүгенге Теләче районының Назип абыебызның хуҗалыгы жагында ул замминистр кирип китте. Татар аты дигән сүз бөтен танылган Россия күләмендә, ул бүгенгә классификацияда уже бар. Инде шул вакытта безнең Арский районында Василий Хаҗ шул вакытта председатель федерации кирип китте, шундый матур бәйрәм, татар аты көне генә түгел, ат көне. Янда без уздырабыз дистанционный конные пробеги дибез. Анда 80 чакрым, 120 чакрым, 160 чакрым. Именно быел беренче тапкыр сезнең Арс районында, Тукай туган Арча районында, Тукай туган җирендә Кубок России үтәчәк. Анда министр да киләчәк, сезнең Забаров, анда киләчәк и президент та, ул суббота көнне була. Мин үзем дә катнашам анда. Безнең 3 атыбыз килде. 100 чакрымга, 120 чакрымга, 120 чакрым үзем чабам мин. Кубок Россияны откан кеше тоже каршыгызда утыра. Менә бит. Минем гарәп атлары, алар инде безнең анда отдельно мин призлар үзебездә куйдык. Именно конгресс исеменнән үзебезнең истәлек өчен анда беренче урыннарга без шундый финансовый помощь бирәбез. И һәр бер татар аты 40 чакрымны үткән атка без тоже отдельный приз куйдык, 50 мең. Именно татар аты, әгәр дә анда катнаша икән, 40 чакрымны үтә икән, без аңа да отдельный приз. Былтыр без ат чабышларда катнаштык, тоже анда кем катнашты, 10 мең аларга приз бирдек. Үзебезнең менә татарлыкны күрсәтүче. Бу Орчада катнашканнар. Да. Татар атында кем чаба икән, шапты. Татар атында чабучыларга. Татар инде менә бу зур призларны без анда инде гарәп атлары да анда, Кабарда атлары, Карача атлары анда аларга да бирелә, Аллага шөкер. Ул уже әйләнде бүтән дәрәҗәле бәйрәмгә. Анда ат башында көрәш тә бара, мондый көрәш тә бара. Анда кем арбага тизрәк төйи, тизрәк бушата, кем атны тиз генә кем җыя белә, кем яңадан аны збруйларын төшерә белә. Анда төрле нәрсә бара. Кемдер подковаларын итә, кемдер шундый күңелле уза ул бәйрәм. Менә бөтенегез чакырам, килегез. Үрнәк булачак. Менә шундый татар көне, татар аты көне Татарстанда гөрләп, янып эшләп тора, именно сезнең Тукай җирендә. Аллага шөкер. Ринат Хәмдиевич, менә бүген иң зур теләгегез нәрсә сезнең? Минем бүгенгә теләгем, иң зур теләгем әкрен генә татар халыгы үзенең маягын күреп, шул маякка кая гына татар тормый икән карап, аны танып, нинди генә татар халыгы бик киң халык, аның төрле граннар. Мәдәни дә бар, мәгариф тә бар, анда дин дә, тарих та бөтен нәрсә. Именно безнең бүгенге көнгә һәр бер як томаланган. Без бик тарихлы халык бит. Менә шуны бер-беренә бәйләп, как спасательный плот шикелле генә күреп, аңа яңа паруслар тагып, менә шул маякка карап, шул якка бару. Менә шул теләгебез. Маякны бүгенге көнгә танырлык итеп Россия күләмендә түгел, бөтен җир шарында танылган маяк булырга тиеш. Менә бу маякка татарлар барырга тиеш. Анда бит нәрсә тора? Татар халыгы бүгенге көнгә яңа технологиядан читтә калырга тиеш түгел, искусственный интеллекттан читтә калырга тиеш.
Динебез, әлхәмдүлилләһ шөкер, Ханафи мазһабында бүгенге күренә безнең Коръән хафизлар. Инде китаплар чыкмады бүгенгә. Академия эшләнде. Әгәр дә мәдәни эше буенча әйтсәк, инде анда әйтерлек түгел бүгенге опера, балет, бөтен нәрсә безнең җир күренә танылган әйберләр эшләнде. Әгәр дә мәгариф эше буенча без күрсәк, бүгенге безнең галимнәребез җир күренә танылган галимнәребез, әле без тарихны тирән казымаган ул хәлләр дә бар бит әле бүгенгә. Болгар танылды, Искер танылды. Безнең уже реперный точкалар бүтән дәрәҗәдә бүгенгә. Инде хәзер без һаман шул сохранить тордык, инде саклап калдык. Юк. Хәзер бара үстерү кирәк. Үстерү и яңа шул безнең кораблебезне төрле яктан бүтән нәрсәбез бар. Ишкәкләребез дә эшләнгән, парус та бар, электронный мотор да булсын, тегене бүтән нәрсә булсын, и шул маякка әкрен генә атлау. Ашыкмыйча гына. Дөньяны җиңер өчен түгел. Үзебезне кешегә күрсәтер өчен түгел, үзебезне эчтәлегебезне тутырып, и бүтән халыкларга үрнәк булып эшләргә. Безнең дә үзебезнең методика үсәргә тиеш. Татар буласың килсә, син 4-3 нәрсәгә таянасың һәр вакытта. Дин, гореф, гадәт, и үзебезнең әйтик инде тарихыбыз, үзебезнең телебез беркая китеп булмаганнардан. Аларны бүтән дәрәҗәгә үстерү хәлдән эшләргә кирәк. Яңа халык, танылган халыкның яхшылыгын алып, читтә калырга ярамый җир күләмендә. Заман белән бергә атларга кирәк. Мин уйлыйм, безнең вакыт җитте уже замананың алдарак барырга. Бергә түгел, алдарак барсак та. Барсак та начар түгел, яхшы булыр. Яхшы булыр. Рәхмәт бик зур. Сезгә рәхмәт. Исән сау, уңышлар сезгә. Шимбәкне узачак бәйгедә Алла бирсә Россиянең тагын бер чемпионы, икенче тапкыр чемпион буларга язсын. Кубок Россияны атарга. Кубок Россия кубогын атарга язсын. Һәм исән сау төмәнгә әйләнеп кайтырга язсын. 23-нче менә төмәндә була бик зур эш. Без анда ачабыз, безнең татар җегетебез Ибрагимов, ул памятник, безнең инде зур памятниклар инде парк пограничников. Ул бөтен Россиядә беренче урында тора. Анда нинди генә эшләр эшләнмәгән, нинди генә һәйкәлләр тормый. Без анда Алла бирсә 23-нче елны куябыз Муса Җәлилнең памятнигын. Шул күп памятник арасында берсе була. Анда килә Татарстаннан делегациясе дә. Yani bütünüz kiligiz, qarağız, nindi хәлдә, бүгенгә пограничник бит алда баручы тоже. Менә сездә тоже пограничник ассоциациягыз бар, алар да киләләр, Алла бирсә. Шул паркта без ниятләнәбез. Төмәндә дә, Алла бирсә, бүген Екатеринбургта гына түгел, Свердловда түгел, бүтән җирләрдә, Казакстанда, төмәндә дә Алла бирсә, хотя бы бер генә һәйкәл Муса Җәлилгә булыр дип өметләнәбез. Бирсен Ходай. Мин шулай булсын, рәхмәт. Бүгенгә менә шулар. Бүген безнең дөнья студиясында очрашу урыны Казан тапшыруының кунагы, Бөтен дөнья татар конгрессының Төмән өлкәсендәге даими вәкиле, Милли шура әгъзасы Ринат Хәмзә улы Насиров булды. Әмин Гөлнар Шәйхи, бүгенгә сезнең белән сау булышам.